Сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Кояшлы, яңгырлы сентябрьнең тагын бер атнасы оп, узып та китте. Бу атнаны аеруча дулкынлану белән көттем. Ни өчен дисезме? Чөнки бүген лаеклы хитның сентябрь җиңүчесе билгеле булачак. Ай дәвамында җиңүче исеменә 10 җырчы, 10 клип көч сынашты. Аларның язмышын сезнең тавышлар, ә нәкъ тә сезнең менә мондый лайклар хәл итә, дуслар. Моның өчен нибары мәйдан.тв сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирергә кирәк. Димәк, Аллага тапшырып, ах, башлап җибәрәбез, киттек. Азат Фазлыев инста дусларыннан киңәш сораган. Концертларда куя алмыйча йөрибез. Вторая волна дип тә әйтәләр. Сез нәрсәләр ишеттегез? Әйтегез әле, пожалуйста. Алда ни көтә безне? Концертларны куяргамы, әллә юкмы? Төрле сүзләр йөри дип язган җырчы. Азатка җавап итеп, юк-бар сүзгә ышанмагыз. Башка артистлар җырлап арды бит инде, дип язганнар. Чынлап та, Азат, начар уйлар уйлама әле син, ләкин алай да сакланып йөрү комачау итмәс. Догам укып юл башласам, озын юлым хәерле. Фәрештәләр яклап йөртсен юлга чыккан һәркемне. Догалы юл җиңел була, очып үтәм арасын, йөреп якты юлларымда килә бәхет табасым. Догалы юл, догалы юл, саклап йөртә, бисмиллах. Догам кабул итүчеме дә, юлда имин йөртүчеме дә, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ. Догалы юл изге була, тапшырсам Аллаһыма. Ышанам мине ташламыйча, юл буе барасына. Юлларымда һич кенәдән очрамаслар киртәләр. Догалы юллар мине теләгемә илтәләр. Догалы юл, догалы юл, саклап йөртә, бисмиллах. Догам кабул итүчеме дә, юлга имин йөртүчеме дә, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ. Догалы юл, догалы юл, саклап йөртә, бисмиллах. Дога кабул итүчеме дә, юлда имин йөртүчеме дә, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ, и рәхмәтле бер Аллаһ. Мин булырмын дип җырлаучы Юлия Гарифуллина кире Нью-Йорк шәһәренә китеп барган. Мондый талантлы кыз үзебезгә дә кирәк тә бит. Икенче яктан, Юлия анда яшәүче татарларга милли җырларыбызны яңгырата, милли мәдәниятне саклауга үзеннән өлеш кертә. Сине кабат Татарстанга кунакка көтеп калабыз, Юлия. Бер җылы сүз җитә бер. җылы сүз әйт син иркәм, әйт син, әйт миңа. Йөрәгемнең һәр тибешен бирәм, бүләк итәм, бары тик сиңа. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан син дә бар җаныма. Йөрәгемнең иң түрендә саклыйм, саклыйм сине. Җылы карашың. Исемеңне кабатлап әйтсәм дә рәхәт миңа. Син бит язмышым. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан син дә бар җаныма. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан син дә бар җаныма. Бер җылы сүз җитә, бер җылы сүз әйт син иркәм, әйт син, әйт миңа. Авырлыклар килсә, терәк булып мин булырмын. Бәгырем янында. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан син дә бар җаныма. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан син дә бар җаныма. Анастасия Макарова соңгы вакытта үзем дә хисләр ташкыны кичерәм, шуларны йөгәнли алмыйм ди. Шулай да җырчы кәефен күтәрергә, елмаерга тырышуын да сөйләде. Дөрес эшлисең, Настя. Урамда көз дип төшкенлеккә бирелергә ярамый. Әйдә, һич югы бергәләп клибыңны карыйбыз. Мин еласам, синең күзләр яшьле. Мин елмайсам, син дә көләсең. Син бит әни үз-үзеңне онытып, балам диеп яши беләсең. Мең кояш балкый синең күзләрдә, киләнием һәр чакта ясам. Көннәрем якты, төннәрем якты, син яшәгәнгә, син ул кояшым, син яшәгәнгә, син ул кояшым. Каршы исәләр. Иң зур бәхет, әгәр миңа карап, син әнием кебек дисәләр. Мең кояш балкый синең күзләрдә, килә әнием һәрчак тоясың. Көннәрем якты, төннәрем якты, син яшәгәнгә, син нур кояшым, син яшәгәнгә, син нур. Мең кояш балкый синең күзләрдә, килә әнием һәрчак тоясың. Көннәрем якты, төннәрем якты, син яшәгәнгә, син нур кояшым, син яшәгәнгә, син нур кояшым. Бу көннәрдә Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаевның туган көне булды, дуслар. Җырчы машина янында төшкән фотосын интернетка урнаштырган. Әллә Рөстәм абыйга машина бүләк иткәннәрме дип үзенә шалтыраттык. Кич белән концерттан кайтуыма өй янында күршем искиткеч сюрприз ясады. Асаев дип язылган машина номеры бүләк итте. Мондый бүләк алганым юк иде. Күңелем чәчәк атты, ди җырчы. Шәп бүләк, Рөстәм абый. Без дә сезне узган туган көнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Эшләрегез үрнәк булсын, дусларыгыз артып торсын, гомерегез озын булсын, бәхетегез ташып торсын. Сәламәт булыгыз. Тезелешеп кошлар китә җылы якка. Нишләсеннәр аларны да тормыш тарата. Очырабыз балаларны, бездә шулай. Булсын дибез тормышлары һәрчак уңай. Очыгыз сез балакайлар бәгырьләрем, Белегез сез ата-ана кадерләрен. Очыгыз сез юлларыгыз булсын аттан, Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Кышкайларның очар юлы ай-һай озын, Ялгышмаска, югалмаска улым, кызым. Бирәк икән күркәм сабыр канатлары, Язмышларының була җанны канатканы. Очыгыз сез балакайлар бәгырьләрем, Белегез сез ата-ана кадерләрен. Очыгыз сез юлларыгыз булсын актан, Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Өзелеше кошлар кайта туган якка, Аларны да нигез ташы бире тарата. Ишетегез сездә йөрәк тибешләрен, Туган йортны онытмагыз җимешләрен. Очыгыз сез балакайлар бәгырьләрем, Белегез сез ата-ана кадерләрен. Очыгыз сез юлларыгыз сезнең яктан. Очыгыз сез балакайлар бәгырьләрем, Белегез сез ата-ана кадерләрен. Очыгыз сез юлларыгыз булсын актан, Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Очыгыз сез юлларыгыз булсын актан, Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Бездә кунакта, дуслар, гаҗәеп ханым, автор башкаручы Гөлфия Шәвәлиева үзе. Ой, әссәламу алейкум, Илгәрәй һәм әлбәттә, күңелендә моң җыр белән яшәгән хөрмәтле моңдашларым, саумысыз? Вә алейкум әссәлам. Менә үзем дә каушап калдым дөресен әйткәндә. Каушашмыйк. Ничек хәлләрегез сезнең? Аллага шөкер, яхшы, барысы да яхшы. Бирсен Ходай, бирсен Ходай. Менә алтын көзгә кереп барабыз бит инде. Шулай. Шуңа күңел дә җыр, илһам. Ташый да ташый, ташый да ташый. Әлбәттә, әлбәттә. Менә узган җәй турында бераз сөйләшеп алыйк әле. Узган җәй ничегрәк узды? Нишләдегез? Менә шушылай бит Гөлгәрәй. Җәйне күпме тапкырлар искә төшерсәң дә рәхәт булып китә. Шулай бит? Ай-яй. Менә мин җәйне быел бик нәтиҗәле үткәрдем. Иң беренчедән 12 чиләк җиләк җыйдым. О, бу яхшы күренеш. 12 чиләк хайран ул җәмәгать. Һәм 4 клип төшердек. Менә иҗатыгызга чираттагы сорауны шул иҗатка кагылышлы бирәсе идем. 4 клип. 4 клип. Җырның исемнәре? Бердәм булыйк татарлар, аны менә беләсезме, бу патриотик рухта язылган җыр булса да, караулар бик күп. Рәхмәт, дусларым. Күңелебездә милли рухны яшәтергә, яшәртергә кирәк. Без бит татарлар. Шуннан икенче җырым Халкыма дип атала. Горурланам синең белән, халкым, данлы язмыш кичкән татарым. Җир шарының бөтен барлык кыйтгасында мин татар дип үзем таныттым. Сөбханалла, сөбханалла, ай-яй. Менә һәм әлбәттә Татар юлы дигән җырны мин Казанда язып киткән идем инде. Аңа без клипны төшерә башладык. Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында Фәнир Галимов ясаган Бабай утарында Туймазы татар драма театры һәм Уфа татар драма театры артистлары белән искиткеч бу кино фильм кебек була инде, Алла бирсә. Мин инде түземсезлек белән көтәм. Тизрәк чыкса, тизрәк менә иң беренчеләрдән булып миңа э, карарга бирерсез әле, ярыймы? Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Һәм Мәйдан Бердәм булыйк татарларны карый аласыз. Алла бирсә. YouTube каналында бар инде ул, шулай бит? Үземнең э, YouTube каналында бар. Дуслар, тапшыру беткәч, керегез YouTube каналына, әлеге җырны, клипны карарга онытмагыз. Одноклассниклар, сыйныфташларда һәм э, контакт битләрендә бу җыр урнаштырылган. Урнаштырылган. Караулар бик күп. Һәрбер караган кеше бу клипны Бердәм булыйк, татарлар дигән клипны Алла бирса, бердәмлеккә илһам рух алсын ие һәм савап булсын каравыгыз өчен, дусларыбыз. Менә сез интернетта утырасыз, бөтен социаль челтәрләрне беләсез, сез замана белән бергә атлыйсыз. Ничек шулай була ул? Илгәрәй, хәзер замана белән бергә түгел, заманадан алдарак атларга кирәк, торып каласың. Менә шул, юк, мин ни өчен э, сорадым, әнигә әле теге телефон э, бирдек тә, Инстаграмга кереп, WhatsAppка әле ияләнеп бетә алмый инде 2-3 ел дәверендә. Ә сез менә әле санап үттегез, Контакт, Одноклассники, Инстаграм. Инстаграм, үзегез барысын да кызыксынып, урнаштырып, өйрәнеп. Үзем түгел инде, минем ярдәмчем бар. Бар. Ә, сезгә ярдәм итәләр. Бигрәк, чыннан да, дуслар, әйдәгез бергәләп, онытмыйбыз әлеге клипларны күзәтергә. Ә менә ни өчен э, Инстаграм сезнең өчен нәрсә ул гомумән? Инстаграм. Инстаграм бу минем тормышымда барган, менә шушы минутта барган яңалыкны күрсәтү. Һәм рекламадыр, шулай бит? Яңа җырларны, Ну, яңа җырларны күрсәтү инде халыкка таныштыру күбрәк. Әлбәттә, әлбәттә. Мине минем одноклассниклар да күп, контактта күп дусларым. Менә шуны әйтим әле. Э, бер мәлне Казан урамыннан э, автобуста китеп барамын. Бер ханым кырыйда утыра. Әйтә, сез бит әле Гөлфия Шәвәлиева. Аптырап киттем. Әйе, мин әйтәм. Мин контактта бит сездә дус. Ой, мин әйтәм, зур рәхмәт. Мин барысын да, барыгызны да белеп бетә алмыйм инде. Менә шуннан соң миңа ди Ханиягә дигән җырыгыз бик ошады дип китте. Субханалла, менә бит. Шуннан соң Бауман урамында бер ханым бутикта Гөлфия Шавалиева дип артымнан килеп кочаклап алды да, сез безнең Казанны күтәрәсез, Нурлы Казан дигән җырыгыз белән. Әйе, әйе, әйе. Майдан каналына. Беләбез, әйе. Инде Майданга рәхмәт. Ә бу җыр сезне күтәрә ди. Димәк, сезне Казанда таныйлар. Бигрәк тә кондукторлар таныйлар. Аларга сәлам әйтим әле. Кондукторларга ялкынлы кайнар сәлам бездән. Кайнар сәлам, әйе. Бик зур рәхмәт, Илфа, бик зур рәхмәт. Чыннан да рәхмәт килгәнегез өчен, булганыгыз өчен, җырларыгыз өчен һәм шушындый матур чын татар телендә сөйләшүегез өчен бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле, үзегезнең теләкләрегезне дә әйтеп узсагыз. Хөрмәтле дуслар, заманалар төрле була, әмма безнең моңыбыз ул татарча моң була. Беләсезме, шушы моңнан, илһамнан бер дә аерылмагыз. Җырлап яшик әле, дуслар. Җырлап яшәгәндә тормыш та гөрләп барыр, эшләр дә эшләнеп торыр һәм, әлбәттә, безнең илебез чәчкә атып торыр. Җырлап яшик, дуслар, һәм минем җырыма шушы йөрәккә матур гына итертеп басып куярга онытмагыз. Ярыймы? Мин сезне яратам, җырлаган кешеләрне яратам мин. Ой, бик зур рәхмәт, субханалла. Ә хәзер кли, дуслар, кузгалдык. Исләремә төшсәң, җаным күккә очты. Мин бит сине шулай яраттым. Төшләремә керсәң, төнем татлы булды. Сагынудан елап уяндым. Төшләремә керсәң, төнем татлы булды. Сагынудан елап уяндым. Бар нәрсә дә үтә бу дөньяда. Таңда юкка чыкты төшләрем. Сине көтеп татлы газап чиккән. Еракларда калды хисләрем. Сине көтеп татлы газап чиккән. Еракларда калды хисләрем. Тик бер нәрсә үтми сиңа мәхәббәтем. Күңелемдә җылы учактай Дөрли-дөрли һаман янып бетми. Сиңа юл күрсәтеп янгандай. Дөрли-дөрли һаман янып бетми. Сиңа юл күрсәтеп Винарис Илегет әлеге тирән кайгыда булуын белдерде. Быел мин ике кадерле кешемне, әнием белән Хәмдүнә апаны югалттым. Хәмдүнә апа миңа икенче әнием кебек иде, ди Винарис. Җырчы күңелендәге бушлыкны тутыру өчен үзен тулысынча иҗатка багышларга теләвен әйтте. Винарис, без дә сине иҗатта күрергә телибез. Бирешмә, дустым! Нигә дәшмисең, әллә оныттыңмы? Җир йөзендә минем яшәвем Судан алып, янган утка сала Бәгыремне телеп дәшмәвем Ник дәшмисең икән, ник дәшмисең Сорауларга кая җавабың Теләп кенә киеп булмаганын Сөеп булмаганын аңладым Ник дәшмисең, җансыз мәллә җаным Сорауларга нигә җавап юк Барысына бер сүз җитәр сыман Язсаң иде шуны аңлатып Ник дәшмисең икән, ник дәшмисең Сорауларга кая җавабың Теләп кенә киеп булмаганын Сөеп булмаганын аңладым. Ник дәшмисең икән инде күптән Көтәм бит мин синнән бер хәбәр Кошлар аша миңа сәлам юлла Саран булма инде шул кадәр Ник дәшмисең икән, ник дәшмисең Сорауларга каян җавабың Теләп кенә киеп булмаганын Сөеп булмаганын аңладым Теләп кенә сөеп булмаганын Сөеп булмаганын аңладым. Флюра Шарипова Бәхетле бул апам җырын үзенең апасына багышлаган икән. Флорида апа миннән 3 яшькә өлкәнрәк. Мин аңа бик тә рәхмәтлемен. Бик авыр чакларда апам белән җизнәм миңа ярдәм итте. Терәк булдылар, диде Флюра Шарипова. Флюра ханым, Авырлыклар артта калсын, алда сезне бары бәхетле көннәр генә көтсен, дигән теләктә клипка күчәбез. Һәр чак суздың син кулыңны ярдәм өчен. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Һәр чакта да безнең өчен син кирәксең. Бу катмарлы тормышларда син терәксең. Киңәш сорап килсә әгәр якыннарың, киңәшләренең син бирәсең яхшыларын. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Кыландырып безне, апа, озак яшә, һәр вакытта безнең белән бу янәшә. Яктылыклар сибеп торган күзләреңнән, ай көнләшә синең нурлы йөзләреңнән. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Һәрбер эшең синең, апа, изгелекле, балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бергә. Бу бәхетле. Эй, бу бәхетле. Таланты, моңы, сәләте булган кеше теләсә кайда, теләсә нинди шартларда җырлый ала. Сез дә бу фикер белән килешәсездер дип уйлыйм. Җырчы Айдар Ракипов Башкортстанның бер сәүдә үзәгендә музыкаль уен коралы янында туктап, татар җырын башкарган. Карап үтегез әле. Кирәге бар. Нәрсә дип әйтим инде? Афәрин, Айдар! Булдырган кеше булдыра инде ул. Кояш нурыннан өлгерә бакчаларда карлыган. Карлыганнарга карыйм да бергә чакны сагынам. Килсәң әгәр, икәү бергә җыяр идек карлыган. Йөрәгендә сөю уты сүнмәскә дип кабынган. Карлыган учларыма коела, сөйгән ярым килер төсле тоела. Карлыган учларыма коела, Кояш нурыннан кызара бакчаларда алмалар. Минем яныма килмәсәң төзәлмәс бит яралар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек алмалар. Гомерлеккә бергә булсак төзәлер бит яралар. Алмалар очларыма коела, сөйгән ярым килер төсле тоела. Алмалар очларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Кояш нурыннан баллана бакчаларда шомыртлар. Йөрәк ярасын сызлата синсез үткән минутлар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек шомыртлар. Йөрәгемдә сакланалар бергә булган минутлар. Шомыртлар очларыма коела, сөйгән ярым килер төсле тоела. Шомыртлар очларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Шомыртлар очларыма коела, сөйгән ярым килер төсле тоела. Шомыртлар очларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Тагын бер кунагыбызны каршы алыгыз. Ул да булса җырчы. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Ринас Шиһапов үзе. Әссәламу алейкум. Галейкум сәлам, Илгәрәй. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, әйбәт кенә. Бер киеп. Сау саулар әле, пока сау сәламәт. Бирсен Ходай. Әле менә күптән түгел генә күрешкән идек, тагын менә күрешергә насыйп итте, шулай бит? Аллаһ Тәгалә насыйп итте тагын бер кат очрашырга. Бик шатмын. Рәхмәт, рәхмәт бик зур, шулай хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Инде менә лаеклы хитта җиңү өчен бөтен Әлки районы белән бергә көч куясыз дип ишеттем. Үзегезне Әлки районы бик нык ярата ахрысы. Бик яраталар, Аллага шөкер. Мактанып әйтүем түгел. Менә бөтен Әлки районы минем өчен тавыш бирә, бирәме, юкмы, анысын әйтә алмыйм. Ләкин тавышлар бик күп килә, шуңа күрә әйттем әлеге сорауны. Димәк бирәләр. Димәк бирәләр, димәк яраталар. Ә менә Әлки якларында үзегезнең сольный концертыгызны куйганыгыз бар идеме? Бар, бик еш түгел, әмма дә ләкин була. 5 елга бер. Юк, алай ук түгел инде. Елына бер, елына бер. Елына бер. Ну, елга бер булгач, димәк, ул нормаль җырчылар шикелле, нишләп әле елга бер генә күренеп китмәскә? Шулай бит, Әлки үзеңнең якташларың, дусларыңны сөендермәскә яңа иҗат җимешләрең белән. Бу бик яхшы күренеш. Менә күптән түгел генә сыйныф ташларың белән очрашуда булгансың. Мәктәпне тәмамлаганга ничә ел? 30 елдан артык үтеп китте. Шулай укмыни инде? Ай-ай. 30 30 31 ел булып килә инде хәзер. Ничәнче елны бетердегез соң сез? Юк, болай кыяфәткә бик алай олыга күренмисез шулай. Мәйтәм хәбәр 15, 16, ә? 90-ның башында. 90-ның башында. Әнә арагызда тагын артистлар бармы танылган? Гаиләбездәме? Гаиләдә юк, мәктәптә. Классташлар арасында. Юк, юк. Димәк, сез үзегез генә. Ну, шулай Пашытта үзем генә. Ләкин шулай да очрашуда инде барыбер әзрәк теге нигрәк киләсеңдер инде теге җырчы бит инде, все-таки танылган җырчы. Андый әйберләр булгалыймы, юкмы? Яисә классташлар сорыйлармы? Ничек анда иҗат, нәрсә булган анда, сөйләгезгә Ринас дип. Моны беләсеңме, тегене беләсеңме? Аның белән күрешкәнең бармы? Шулай бит? Шулай, но сораганнары да бар, алай дип тә сораганнары бар, әмма дә ләкин үземне тыйнак тотарга тырышам. Оялып кына. Борынны күтәреп йөрмим. Әкрен генә, ашыкмыйча гына, оялып кына. Бәлки шуңа да хөрмәтлиләрдер, яраталардыр. Бәлки шулай тыйнаклык булырга тиеш һәрбер татар кешесендә. Инде. Менә синең төп максатың нинди? Менә тамашачы мәхәббәтен яулаумы, әллә инде популяр булумы? Максат. Яулау, тамашачының мәхәббәтен яулау. Менә аны яулау өчен нишләргә кирәк? Бары тик тамашачыңны яратырга, җырларга, күңелең белән э, тамашачыңа үзеңнең көч-куәтне бирергә. Шул вакытта сине яраталар, яраталар, хөрмәт итәләр. Менә шулай, дуслар, менә шулай. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Һәм инде һәрвакыттагыча теләкләр сездән көтеп калабыз. Әлбәттә, һәммәгә, һәммәгезгә хөрмәтле дуслар телим саулык, сәламәтлек, озын гомер телим. Һәрберегезнең тормышында үзегез теләгәнчә матур гына, салмак кына теләгән теләкләрегез тормышка ашып барсын. Амин, амин. Ни теләсәгез, барса кабул килсен. Менә шундый зур теләкләр сезгә, хөрмәтле дуслар. Амин, амин. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Тагын бер кат килгәнегез өчен. Рәхмәт. Ә хәзер, дуслар, клип. Яшь чакта без яшь чакта көннәр матурлар иде. Суның яры, ярның талы, кышның кары бар иде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Сулар килә торбалардан тал күренми һич кайда. Бер йомарлап йомарларга кар күренми һич кайда. Яшь чакта без яшь чакта кем хәтерли дөньяның Суы ярсыз яры талсыз кышы карсыз булганын. Яшь чакта без яшь чакта кем хәтерли дөньяның Суы ярсыз яры талсыз кышы карсыз булганын. Хәзер менә яр кая да, тал кая да, кар кая. Әллә үзем, әллә күзем, әллә дөнья картая. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Яшь чакта без яшь чакта көннәр матурлар иде. Әллә күзем, әллә үзем, әллә дөньям үзгәрде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Ямь күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Җырчы кызыбыз Айза Россиянең танылган музыканты Игорь Крутой академиясендә шөгыльләнә. Алай гына да түгел, хорның төп составында җырлый икән. Моннан тыш, мин фортепианода уйнарга, фотога төшәргә, җырларга һәм тагын бер кат җырларга яратам. Киләчәктә җырчы һәм вокал укытучысы булырга хыялланам, ди Айза. Хыялларың чынга ашсын. Без сиңа уңышлар телибез, балам. Җәй көнендә рәхәт була болыннарда уйнарга. Җәй көнендә рәхәт була болыннарда уйнарга. Дуслар, ниһаять, көтелгән мизгелгә дә килеп җиттек. Ә? Җиңүче исемен ишетергә әзерме сез? Мин дә аның исемен сезгә җиткерергә әзер. Шулай итеп, лайклы хитның сентябрь ае җиңүчесе хит парадның иң нәни йолдызы Айза дуслар! Айзаны чын күңелдән котлыйбыз. Хыялларың бүгенгедәй һәрвакыт тормышка ашсын. Ә мин сезнең белән октябрь аена кадәр саубуллашам. Алда безне яңа катнашучылар, яңа клиплар көтә. Исән имин булыгыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.